Сәлем, дуслар. Сәлем. Нихаят, сіз һәм біз юратқан вақыт келіп жетті. Эфирда татар яшьләре өчен иң актуаль тапшыруларның берсе яшьләр тукталышы. Әминде сезне бу атнада бик күп кызыклы видео язмалар көтәчәк. Шуңа күрә озакка сузмыйбыз, тапшыруны башлыйбыз. Руслан, чыннан да бүгенге материал бик күп, ләкин митин тапшыруның бер уртак темасы булырга тиеш. Чолпан, әлбәттә, әлеге тема бар, мин барысын да уйладым. Ягъни нинди тема? Әйдә, Чолпан, булай эшлибез. Сиңа да, миңа да, тамашачыларга да кызыграк булсын өчен, әз генә интрига булсын өчен, әйме? Мин сиңа бер Элис уенында кебек тапшыруның темасын аңлатып карыйм, ә син отып алырга тиеш буласың. Элис? Элис уены уйнаган бардыр бит, әйме? Ай, интересан. Мин өстәл уеннарында гел чемпион. Алайса син бик яхшы беләсең дә, менә бу уенның бик кызык булган һәм шулай ук инде дуслар арасындагы мөнәсәбәтне яхшырткан. Без дисемле һич югы 3 елга якын әлеге тапшыруны алып барабыз. Ярар, әйдә без хәзер әлегә туктап торыйк. Башта видео язмага күз салдык, аннары дәвам итәрбез. Әйдә. Камера, мотор. Кызлар, әйтегез, сез мастер-класска килдегезме? Biz bugün Теләш районында һәм сезгә барысын да күрсәтәчәкбез. Ниһаять, дуслар, безнең прическабыз әзер. Хәзер беләсезме, дуслар, мин бик нык арыдым. Ярый, Чолпан, әйдә, уенны тизрәк башлыйк, чөнки инде безнең тапшыру уртасына якынлаша, без әле һаман темасын да әйтмәдек. Әйдә башлайбыз. Тик Руслан белеп тор, уен бик кыска булачак. Чөнки мин сине бер сүзеңнән аңлаячакмын. Үзең әйтәсең бит инде. Без 3 елга якын бергә эшлибез. Димәк, без бер-беребезне ярты сүздән аңлыйбыз. Алайса син әзер. Әзер инде, әлбәттә, әйдә. Башлыйбыз. Әйдә, менә булай. Менә һәр әйбернең бар башы һәм ахыры бар. Әйе, менә шуларның арасында менә уртасы бар. әйе, менә уртасы бүтән сүз белән әйткәндә ничек була? Үзәге. Юк, Чолпан, мәсәлән, әйдә булай, бүтәнчәрәк. Мәсәлән, тапшыруның бар башы һәм ахыры. Менә уртасы ничек була? Кисешкән урыны. Син география белән дусмы? Мин күбрәк әдәбият яратам. Айса, әйдә булай бүтәнчәрәк. Менә студентларның әйме бар 1-нче, 2-нче, 3-нче, 4-нче курс укый. Менә 2-нче белән 3-нче курс арасында нәрсә була? Каникуллар. Юк, инде Чулпан, да вакыт бетте. Әйдә бүтәнчәрәк җыел, Чулпан. Менә мәсәлән, әйме, күз алдына китер. 1 июньнән җәй башлана, әйме. 31 август белән бетә. Менә аларның нәкъ менә уртасы, әйме, 16-сы. Менә 16-сы нинди көн була? Июль. Руслан, син аңлата белмисең, аптыратма әле мине син харышын. Әйдә, әйтеп бир, нинди тема бүген? Юк, инде Чулпан, бу хәзер принцип эше, моны әйтмичә булдыра алмыйм, уйнатмыйча. Так, дуслар, әйдәгез, сез кысканы тәнәфес ясап видеозма тукталып алыгыз, без шул белән хәл итеп битрик, яме? Аңлата белмисең. Беләм мин аңлата, син аңлый белмисең ул, әле нәрсә уйлап җыйсың, уртасы үзәге текесәбез. Әйдә карыйбыз. Камера, мотор, алмашабыз. Ватан 21 гасыр кинокомпаниясы һәм Яңа гасыр телерадио компаниясы Алмаш дип исемләнгән яңа сериал төшерүгә кереште. Без бүген Теләш районында һәм сезгә барысын да күрсәтәчәкбез. Былтыр «Бер хәл» дигән күп сериалы фильм төшерелеп, тиз арада иң рейтинглы сериалга әверелгән иде инде. Быел да ТНВ каналы әлеге уңышны кабатларга ниятләнә. Камера, мотор. Алдагы ситком шәһәрдә сурәтләнсә, быел хәзерге заман татар авылы төрле кешеләрне җәлеп итү үзәгенә әверелә. Алмаш сериалы туган җиргә, ватанга мәхәббәт турында сөйли. Кемгәдер ул хатирәләрдә генә калган, кемнеңдер әле дә үз авылына барып кайту мөмкинлеге бар, ә кемдер үз җирендә, үз йортында яшәү бәхетенә ия. Әсәргә яки фильмга нигезләнгән дип әйтә алмыйбыз. Ул дөресендә традицион әйбер, теге элеккегеләрен карасак инде Принц Нищий дигән әсәр искә төшә инде күпләргә балачактан ук таныш булган. Шуңа ул дөрестән дә ничектер алымы шундый аның.
Ни өчен менә шушы алмашуга, шушы алмашка килдек, кайсы вакытта үзеңне башка кеше урынына куеп, күз алларга кирәк нәрсәгә дә булса төшенү өчен. Монда инде без төп герой аша, нәкъ менә шул хәзерге замандагы заманча нык татар авылына тамашачыларның күпчелегенеңдер инде бәлкем күзен ачарга омтылабыз. Ничек аның яшәеше, анда инде мөмкинлекләр бар бүгенге көндә. Киноның төп идеясы бик көчле. Менә без бит инде үзебезнең туган җирдән китәбез, төрле төбәкләргә, төрле шәһәрләргә, әмма безнең йөрәгебез һәрвакыт безнең туган җиребездә кала. Кай вакыт туган җиргә кайтырга кирәк, туган җиргә кайтырга кирәк, аны үстерергә кирәк, һәм аны киләчәккә алып барырга кирәк. Менә безнең сериалның идеясы шул. Туган җиреңне бер ничектә алыштырып булмый, йөрәгеңне бер ничектә үзгәртеп булмый, кайтып эшләргә кирәк, һәм кайтып аның да киләчәген күрергә кирәк. Проектны төшерү Татарстан Республикасы Президенты каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе һәм Татнефть хәйрия фонды ярдәме белән гамәлгә ашырыла. Татарча сериаллар төшерү инде матур традициягә әвереләк. Сериаллар төшерү традициясе дигәндә инде киләчәккә дә планнар зурдан. Фильм сценаристларының берсе Альберт Шакиров шунда ук тагын 3 проект тәкъдим итте. Әҗәмдә Нәҗәл, Кирмән һәм АЗС кебек сериалларның да синопсисы әзер икән инде. Халкыбызны телебезгә, туган телебезгә нинди мөмкин чаралар белән барыбер да якынайтырга, тартырга, аңа нинди дә булса бер сагыну, мәхәббәт уятырга кирәк бит инде. Менә ул шушы күп төрле чараларның берсе дип кабул итә инде безнең бу проектны да. Дәвам итәргә кирәк әлбәттә, чөнки гомер дәвам итә. Телерадиокомпания эшләп тора. Эфирга яңа проектлар, яңа продукциялар чыгарга тиеш. Шуңа күрә шушы чиракта әлбәттә телебезнең дә мәнфәгатен исәпкә алып, без мондый проектларны дәвам итәргә тиеш. Тырышырбыз, дәвам итәргә. Әйткәнемчә, менә әле генә бит яңадан кулга бер пакет тоттырдылар, 3 синопсис белән. Менә аның шушы әҗимнән әҗәл дигәне белән шөгыльләнә башласы булыр инде. Исәпләп санап караганнан соң эзләрбез инде кем безнең теләктәш булып безгә ярдәм күрсәтәчәк. Төп геройлар игезәкләр Әмир белән Сәмир, һәрберсенең үз максаты, үз серләре бар. Әмма килеп чыккан хәлләргә бәйле бер туганнарга урыннары белән алмашырга туры килә. Шул мизгелдән геройларның тормышы үзгәрә башлый. Төп рольләрне республикабызның төрле театрларының әйдәп баручы актерлары башкарачак. Нык татар авылы һәм заманча татар авылы авыл хуҗалыгы дигән вакытта иң беренче чиратта Казан арты төбәге, Казан арты районнары күз алдына килеп баса. Бигрәк тә шушы Теләче, Саба, Әтнә, Арча, Балташ кебек районнар. Шуңа авыл хуҗалыгы дигәндә Казан арты икәне билгеле иде. Аннан соң инде Казанга якынракмы, ерагракмы дигәнне уйлый башлагач, безгә барыбер дә натурада эшләгәч, табигатьтә эшләгәч, Казаннан ничә километр дигән ул кадәр принципиаль өлеш юк иде. Чөнки Казанны чыгу өчен генә дә 1 сәгать вакыт кирәк, күп очракта. Аннан чыкканнан соңгы юллан ул кадәр мөһим түгел. Шуңа инде Казаннан чыкканбыз икән, шушы Теләче ягы бар. Монда музей өлешләре бар, без монда этнографияны күрсәтә алабыз. Хуҗасы ачык кеше монда торырга урынны шушында ук табып була. Бу безгә логистик ягыннан ничектер бик менә зур булмаган территориядә, шушындагы берничә авыл урынында, авыл эчендә шушы бөтен сюжетны башкарып чыгарга мөмкинлек бирә. Менә шулай компакт урнашуы безгә кирәкле урыннарның шушы Теләче ягын сайлауга бер этәргеч бирде инде. Аннан соң авыл хуҗалыгы дигәннән ат дисән ат бар монда, техника дисән техника бар. Ул яктан теге печән өсте эш вакыты дип тормыйлар. Кул астында трактор бар кирәк икән менә шушы туган авылдан мотоциклны биреп чыгаралар. Менә анысы да реквизит ягыннан да безнең өчен бик кулай булды. Теләче яшәүчеләре дә әлеге сериалда үзләрен актер ролендә сынап карыячак. Теләче районында әйтергә кирәк беренче генә кино, фильм төшерү түгел. Бездә инде магашта төшергәннәр. Һәм җыелып сөйләшкәндә, менә бездә билгеле булгач, бик җылы кабул иттеләр. Һәм инде кастингка да бик теләп катнаштылар. Бүгенге көндә кино төшерелә башлады. Аның кайсы бер эпизодында катнашучылар бар һәм теләк белдерүчеләр бездә бик күп. Безнең монда гади халкыбыз катнаша, хуҗалыкларда эшләүчеләр, төрле белгечләр, хуҗалык җитәкчеләре, гомумән кино тирәсендә йөрүчеләр өчен бик тә кызыклы. Һәм миңа калса темасы да бик кызык. Һәркем инде үзен кинода күрәсе килә. Шулай бит
туганнары башкалары белән бик җылы кабул иттеләр. Алмаш сериалын күрсәтү ТНВ Татарстан һәм ТНВ Планета телеканалларында 2022 елның көзенә планлаштырылган. Менә Шулпан тапшыруның уртасы җитте, әйме? Әйе. Менә ул нәрсә була? Уртасы, үзәге, аркылысы, кульминациясе төшкә аш вакытында Руслан әйтинде. Башка отрасы. Син география белән әз генә булса, дус, менә бик белмәсәң дә, укыдыңыз әз генә булса. Менә 5 дакыйганнары бар иде инде. 5 дакыйганнары бар инде. Иде алайса, менә булай. Менә җир шарының менә уртасы нәрсә була? Так, искә төшерим әле. Төш. Әйе, төш тик менә. Менә сызыклары бар бит әле, сызыклары нәрсә була? Картада сызыклар бар иде. Әйе. Менә булары меридиан. Меридиан, әйе, менә булары меридиан. Менә булары ничек була? Экватор. Экватор, әфәрин, булды. Нихаят, Шулпан. Санасын, син аңлата белмәгәнгә мин гаеплеме инде? Син аңлата белмәгәнгә. Ярар, менә экватор булды ди шуннан. Ул менә безнең тапшырда географияга бәйле нәрсә бар соң әйт әле. Юк, менә уйлап кара Шулпан. География бәйле түгел, менә бүген 16 июль җәйнең нәкъ уртасы, экватор дип әйтсәк була. Бүгенге тапшыру җәй уртасы турында булырга тиеш Шулпан. Син шулай дип әйтергә иде инде баштан ук. Ярар, хәзер карап. Әйдә менә хәзер сиңа мин аңлатам, ә син аңларга тиеш. Шулпан, юк, әйдә. Мин бу уеннан әлегә арыдым, тәнәфес ясап алыйк. Әйдә, видеозыма тукталып алыйк амышта. Татар кызлары гомер-гомергә чәчләрен ике толымга үреп йөргәннәр. Нәкъ менә бүгенге героинябызда әлеге өлкәнең устазы. Сәлам дуслар, эфирда һөнәр сәхифәсе һәм бездә бүген кунакта Илүзә. Сәлам Илүзә. Сәлам Илүзә. Илүзә Садриева, 23 яшь, чәч тараш. Әлеге юнәлеш белән мәктәп чорыннан кызыксына башлый. Хәзер исә ул инде профессиональ чәч тараш. Безгә кирәк булачак иң беренче чиратта лак, невидимкалар, шпилька, монсы лак. Бу безгә чәчне катыру өчен кирәк була. Шулай ук кирешләр, тараклар һәм инде әлбәттә чәч ясау өчен башка кирәк яраклар. Плойка һәм гофра. Яхшы. Димәк, менә безнең моделебез шулай ук әзер. Һәм без нишлибез хәзер? Чәчне ясый башлыйбыз. Әйдә, киттек. Чәчне тарадык. Хәзер безгә чәчне өлешләргә бүләргә кирәк. Ягъни безнең алгы өлешкә чәчләр кирәк, арткы өлешкә. Һәм менә күргәнегезчә, менә күзгә карыйбыз. Һәм менә шушы колак турыннан бүләбез. Ягъни менә шушы урта тирә була ул. Булдымы сәя бу ягы? Әйе, һәм шулай ук икенче якны да шушы ук юл белән дип әйтәм. Хәзер без эшләргә тиеш булабыз гофра. Ягъни бу чәчне бераз тоту өчен, тамырын тоту өчен, чөнки без начос ясаганда гофра бик кирәк. Төреп ясыйбыз. Әйдә, син дәвам итеп кара. Шуны тотасың. Чәчне бик күп алмыйбыз. Илүзә, бераз сөйләп китәле. Гомумән, әлеге юнәлеш буенча ничек китергә булдың, ничек шөгыльләнә башладың? Мин бу юнәлеш белән мәктәптә укыган вакытта, ялгышмасам 7нче сыйныфлар иде ул. Шул вакытта кирип киттем. Мин әле вакытта чәч үрә белмидем. Ягъни гади чәч үрүен дә белмидем. Һәм шундан соң минем классташ кыз миңа чәч үргә өйрәтте. Күбрәк сеңлем дә ясыйдым. Һәм тора бара һәр вакыт кешене гел ясамас өчен миңа әти туган көнемә манекен бүләк итте. Ягъни чәч манекен башая. Һәм шуннан тора бара билемне ныгытасым килде, укыйсым килде. Бер визажист парикмахер инде ул. Шунда язылдым. 5 көнлек курс иде ул. Бу инде минем өчен бик зур тәҗрибә булды. Шул 5 көн дәвамында төрле чәчләр ясарга өйрәнеп, менә бүгенгә кадәр дәвам итәм чәч ясауларны.
Әлегә безгә бүлеш кирәкми, бу безгә иң ахырдан чәчне матурлар өчен кирәк була. Без менә шушы алдан эшләп куйган өлешне алабыз. Безгә чәчне күпертергә кирәк. Ягъни, менә шул дип, безгә бик каты объем бирә кирәкми, чөнки күргәнебезчә чәч бик калын. Хәзер әйткәнемчә, әйдә менә моны тотасың. Әйе, тотасың. Илюза, белгәнемчә, син бит әле укыйсың да, менә уку белән әлеге эшчәнлекне алып бару авырмы? Авырмы дигәндә, алай авырлыкта әйтмәс идем, чөнки мәсәлән безнең шимбә көне укулар юк. Ә менә шимбә, якшәмбе безнең туйларга бай көн аша бит инде. Һәм мәсәлән укудан кайткач, минем заказларым була икән, чәч ясарга чакыралар икән, мин рәхәтләндереп барам. Менә без ниһаять чәчнең төп өлешен эшләп бетердек. Менә кырыларны эләктереп, хәзер без шушы калган чәчне үзебезнең фантазияларыбызны кушып, шушында тутырабыз. Ягъни без менә шушында объем булачак безнең. Мәсәлән, бер ысулны күрсәтәм. Менә бер зын алабыз, тарыйбыз. Менә шушыны икегә аерабыз да. Без ниһаять чәчнең артын эшләп бетердек. Безнең иң матур, иң мөһим, иң дулкынландыргыч вакыт, мизгел дип әйтәм, ул алгы өлеш. Менә Илюза, синең киләчәккә гомумән нинди планнар? Бәлки син үзеңнең салоныңны ачарга җыенасыңдыр. Салоннар ачу дип минем андай хыялда гомумән планда юк. Мин бу чәч ясау минем бер хоббим гына. Мин аны, мәсәлән, буш вакытта. Моны буш вакытта гына эшләргә, шөгыльләнергә дип. Булай салоннар ачып, ул юнәлештә китүне мин андый юнәлештә үземне күрмим. Ләкин буш вакытта әгәр дә мөмкинчелек була икән, эшләп ясамаска. Ниһаять, дуслар, безнең прическабыз әзер. Илюза, мин сиңа бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Бүген менә мин үземне әлеге өлкәдә сынап карадым. Бүгенгә безнең шулар иде. Хуш-хуш. Менә тыңла, әлеге сүз сыйфат. Фигыль. Юк инде. Менә карарсың. Безнең әйләнә-тирәбездә нәрсә? Спорт майданчыгы. Юк инде, Руслан, гомум кирәк, гомум. Гомуми алганда спорт майданчыгы, су буе, Казан, анда Татарстан, нәрсә гомумирәк? Дөрес уйламыйсың, менә кара. Менә кара. Июль, август нинди ел фасылга керә? Җәй. Тик шулпан. Ялгышмасам, җәй ул исем, сыйфат түгел. Ярар инде, менә кара. Җәй быел нинди килде? Нинди, сана инде. Бик шәп килде менә шунда. Тагын нинди, тагын? Менә булды бит. Нәрсә булды? Шәп сүзеңне? Юк инде, салкын. Күрдем, мен җигелмисә аңлаттым.
Менә мин афәрин миңа. Шулай шул. Менә сиңа бит иптәш алып баручың белән бик рәхәт җайлы туры килде. Шундук отып ала бөтен әйберне. Минеке кебек түгел. Так. Нәрсә дидең әле син, Руслан? Шулпан. Татарстан районнарыннан иң сәләтле яшьләр бүген биредә җыелганнар. Татарстан гына түгел инде. Хәзер яңадан башка регионнардан да бар шуңа күрә. Ничек дигән син анда? Кыскасы барлык иҗат кешеләре бүген биредә һәм без монда нәрсә эшләгәнне хәзер сез үзегез күрерсез. Татарстан Республикасы Президенты Рөстәм Миңнеханов ярдәме белән иҗат биләр форум сменасы форум кысаларында инде 5 ел рәттән уздырыла. Ул быел да узган елдагы шикелле бию, музыка, театр юнәлешләре буенча лабораториялар форматында уза. Быел иҗат биләр форумга 5 яшь һәм шушы 5 ел дәвамында сез әлеге проектта Венера Пасилягыз әле нәрсәләр үзгәрде? Беренче ел белән чагыштырганда. Беренчедән беренче елдан чагыштырганда безнең катнашучыларның сыйфаты үсте. Бу инде әйтсәк, чагыштырганда быелны бик шаглау балалар үсте һәм алар күбрәк ачыграк, яңа информациягә, яңа юнәлешләргә һәм инде теләкләре күбрәк катнашырга мастер-классларда менә урын юк. Без катнашучыларны кыскартсак та санын барыбер безгә җитми. Һәм бу безгә бер карасаң шатлык та, бер карасаң да бер тагын икенче елга уйлап торган бер башваткыч. Һәм быел башка еллардан нәрсәсе белән аерылып тора, нинди яңалыклар бар катнашучылар өчен? Без һәр елны яңалыклар өстәргә телибез һәм быел инде балаларга карата яңалыклар булмаса, быел безнең остазханасы барлыкка килде. Ул инде менә коллективларның җитәкчеләре өчен аерым программа. Аларга кызык булган темалар, алар инде үзенчәлекле бер аралашу мәйданчыгы булды һәм инде ул бөтен юнәлешләргә берләштерүче остахана. Иҗади лабораторияләрне республикабызның атказанган артистлары, танылган шәхесләр, бөтенрәсәй һәм халыкара конкурслар җиңүчеләре алып бара. Катнашучылар иҗади төркемнәргә берләшеп, остазлар белән коллаборацияләрдә яңа иҗади проектлар әзерли һәм смена ябылышында аларны тәкъдим итә. Мастер-класслар шәп микән, ничегрәк үтә икән? Әйдәгез әле сезнең белән бергәләп тикшерик. Әйдәгез, киттек, соңга каласың. Әйтегез әле, бу сезнең монда крәшме, сез крәшкә өйрәнәсезме? Юк, бу сценическое искусство. Безнең алда булай крәшмиләр. Монда хәтта гади тартма да перформансның бер өлешенә әверелергә мөмкин. Кызлар, әйтегез әле, сез мастер-класска килдегезме? Сез нигә мастер-класста түгел? Без мастер-класста. Бию хәзер мастер-классмы? Әйе. Сез бәлки монда тавыш белән әйтергә өйрәнәсездер. Хәзер иң музыкаль мастер-класска керебез. Әйдәгез, киттек. Бик шәп булды бу. Нәрсәләргә генә өйрәнмәдем бүген. Җырларга өйрәндем, тавыш белән эшләргә өйрәндем. Перформансда катнаштым. Төрле бию хәрәкәтләрендә күрсәттеләр. Көн бүген бик шәп булды. Хәзер беләсезме, дуслар, мин бик нык арыдым. Тәмам. Хөрмәтле тамашачылар, минем юқор сүзләрем өчен мине зинһар гафу итегез. Шопан турында барлык әйткән сүзләрем ул бары тик ялган һәм минем бик тупас шаяртуым гына. Зинһар гафу итегез, сорыйм. Шопан ул дөрестән дә бик яхшы кеше. Ул менә дигән дус һәр вакытта ярдәмгә килә, сине аңлый, көтеп тора, аңлый, мөлаим һәм бик тә чибәр дуслар. Шуңа күрә Шопан бик шәп кызыл. Рәхмәт инде, Руслан. Дуслар, безнең тапшырыбыз бүгенгә ахырына якынлашты. Әлегә җәйнең иң кызган чагы, шуңа күрә вакытыгызны бушка сарыф итмәгез һәм җәй белән сокланыгыз. Һәм һәр вакытта дусларыгызны хөрмәт итегез, дуслар. Шулай. Бүгенгә хуш. Нәрсә дисең? Шопан шәп. Мас.